Чираттагы кытлау сәламен біз Иске Кулатка районы Усть-Кулатка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең алтын юбилейын Яңа Зимница авылында туып үскән милләттәшебез Булхиев Шамил Хайдар улы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан яраткан хатыны Резидә, улы Айрат, әниебез Маһирә Ильясовна, апабыз Җәмилә, тормыш иптәше Исхак, балалары Ришат, Илхам гаиләләре белән, апасы Кәмилә, улы Рафаэль гаиләсе белән, кызы Гүзәлия, апасы Нурҗихан, тормыш иптәше Александр, уллары Марат һәм Наил гаиләләре белән котлыйлар. Без ишле гаиләдә бергә бик матур иттереп үстек. Әнкәебез безнең арабызда туганлык хисләрен нык тәрбияләгән. Әгәр берәр сәгать тавышларыбызны ишетмичә торсак, бер-беребезне югалтабыз инде без. Менә Шамилебезнең дә матур юбилее җитте. Бу әле күп тә түгел, аз да түгел. Раббым бер үзе сиңа саулыгын бирсен. Гомереңнең соңгы көненә кадәр үз аягыңда йөреп, иманың белән яшә. Сизмәдең дә, гомереңнең әкренләп күзләренә керәсең. Тик син һаман күңелең белән яшь дип торасың. Бу бик матур һәм дөрес сыйфаттыр. Чөнки әйтелгәнчә, кешегә шул кадәр яшь, ничә яшькә ул үзен сиземли. Алда да сиңа шундый ук яшь булып калуыңны телибез. Балаңның игелеген күреп, матур гомер ит. Бел, кирәк чакта сиңа ярдәмгә ашыгырлык туганнарың бар. Моңлы җырдай озын булсын синең гомер юлларың. Котлы туган көнең белән яраткан туганнарың. Барыр юлың озын әле синең. Эшләреңдә әле тау хәтле. Күңелеңдә күпме теләкләр бар, гомерең озын булсын шул хәтле. Котлы булсын туган көнең, ашсын чынга хыяллар. Әле ярый әткәй, әнкәй безгә сине туганнар. Шатлык белән тулы күңелләрең, якын кешеләр бүген янәшә. Киләчәктә дә шулай матур гына, бәрәкәттә якыныбыз яшә. Шамилебез безнең барыбызга гел ашыга ярдәм итәргә. Язсын Раббым 90-нарын узып, 100 яшеңә барып җитәргә. Кадерле Шамил абый, барча якыннарыгызның теләкләренә без дә ихластан кушылабыз. Алдагы җыр бары тик сезнең өчен яңгырый. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Кирә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә, исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Кирә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Кирә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.
günler, gitsin günler birişmeyir. Yürek yaşlı bir yaşarga girer. Killa da kitta yaşaydık işe. Gitsin günler birişme yürek yaşlı bir yaşarga girer. Killa da kitta yaşaydık işe. Gitsin günler birişme yürek yaşlı bir yaşarga girer. Gitsin günler birişme yürek yaşlı bir yaşarga girer.